Тапшыруыбызны дәвам итеп, алдагы котлау сәламен Әхмәтле авылында туып үскән. Зур Чиркли авылында гомер кичерүче Ягудина Сәгадәт Шәрифҗан кызына юллыйбыз. 17 июнь көнне ул үзенең 85 яшьлек юбилеен билгеләп үткән. Күркәм гомер тантанасы белән ихластан котлап, кызы Мәрьям, кияве Али, аныклары Ринат, Гөлсинә, Фиргать, Галия, Айсә, Райля, аныкчалары Әббәс, Рамил, Рөстәм, Ләйсән, Аслан, Амир, Ислам җылы теләкләрен җиткерәләр. 1936 елны газиз кешебез Әхмәтле авылында умартачы гаиләсендә дөньяга аваз салган. Кечкенәдән үк бик сабыр һәм уңган булып үскән якыныбыз. 9 сыйныфны тәмамлагач, әти-әнисенә ярдәм итәргә дип карар кабул итеп, колхозга эшкә кергән. Билгеле, аның балачагы да юк була дигәндәй, чөнки аны сугыш еллары урлый. Улыгайгач, 1961 елны ул Зур Чиркли авылы егете Кәмилә баласы Зәкәрия белән гаилә корып җибәрәләр һәм бар кеше сокланырлык 53 ел бергә матур, тату килеш гомер кичерәләр. Кызганычка каршы әниебез пар канатын, газиз әтиебезне 2014 елда мәңгелеккә югалтты. Шушы 53 ел эчендә мәхәббәттә алар 5 бала үстерделәр. Мәрьям, Мансур, Фәрид, Наил, Мөнирә, аларның олы таянычлары да, бәхетләре дә булдылар. Хәзерге көндә газиз кешебез бала оныкларының рәхәтен күреп, матур картлык кичереп яши. Бүген 23 июньдә Зур Чиркли авылында яшәвенә дә инде 60 ел тула. Менә шулай гомер еллары сизелмичә уза икән. Кадерле кешебез 12 онык үстереште. Хәзер инде 15 оныкчасын хәленнән килгәнчә үстерешергә ярдәм итә. Күпме генә авырлыклар кичерсә дә, бүгенге көндә әниебезне бәхетлеләр саныннан йөртер идек. Кадерле, яраткан әниебез, әбиебез, дәү әбиебез. Сине ихлас күңелдән туган көнең белән котлап, иң изге, якты, матур теләкләребезне юллыйбыз. Көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, бәхетле һәм сәламәт бул. Тормышыбызга ямь истәп, авырмый, кайгы-хәсрәт күрми озын гомер итүеңне, гаилә шатлыгыңны, балаларыңның, якыннарыңның игелеген күреп яшәргә язсын Ходай дип телибез. Әни бит ул өйнең яме, тормышта олы терәк. Сәламәт бул, озак яшә, син бит әни безгә бик кирәк. Әни диеп дәшү шундый рәхәт, рәхмәт әни, һәммә бездән рәхмәт. Әни булдың, әни булып калдың, һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Әни диеп әйтә алу бәхет, син яшисең һәр чак безне дәшеп. Безгә кылган теләкләреңне булса иде әнкәй бәхилләтеп. Хөрмәтле Сәгадәт Шәрифҗановна, чын күңелдән юбилей теләкләренә без дә кушылабыз һәм бүләккә якыннарыгыз сайлаган матур җырны юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Багышлыйм мин, иң кадерле кешем әнием сиңа. Уйларымда тик син, җырларымда бит син, тормышымда гел син, юлдашым миңа. Уйларымда тик син, җырларымда бит син, тормышымда гел син, юлдашым миңа. Әни диеп, сагынып көтүп, гел кайтабыз яныңа. Шулай бергә шатланышып, яшикшебез тагыныда. Әни диеп, сагынып көтүп, гел кайтабыз яныңа. Шулай бергә шатланышып, яшикшебез тагыныда. Безгә тормыш бүләк итеп, җылы сүзләр белән мәктәпкә илтең. Тәртипле булырга, изгелек кылырга, әнкәй бары тик син өйрәттең. Тәртипле булырга, изгелек кылырга, әнкәй бары тик син өйрәттең. Әни диеп, сагынып
гел кайтабыз яныңа. Шулай бергә шатланышып яшикчебез тагыныда. Безгә авыр чакларны да син күңелең белән һәрчак сизәсең. Улым кызым диеп барыбызны сөеп, бар җылыңны безгә бирәсең. Улым кызым диеп барыбызны сөеп, бар җылыңны безгә бирәсең. Әни диеп сагынып көтеп, гел кайтабыз яныңа. Шулай бергә шатланышып яшикчебез тагыныда. Әни диеп сагынып көтеп, гел кайтабыз яныңа. Шулай бергә шатланышып яшикчебез тагыныда. Шулай бергә шатланышып яшикчебез тагыныда. Яшикчебез тагыныда.